Фиделиянең әтисе җәйнең иң матур бер көнендә суга батып үлде. Ул вакытта Фиделия әле үсмер яшенә дә җитмәгән иде. Бәлки, шул чордан башлап ул ни җәйне, ни суны бик яратып бетерми. Бер карасаң, җәй көнендә кояшта кызынып, ял итеп була, җиләк-җимеш, чәчәкләр вакыты. Ә менә күңелдә калган фаҗига булган вакыт барыбер җанны әрнетә. Җәй мизгелен нәфрәт белән искә алдыра. Ни дисәң дә, әти алларына утырып, аның чәчләрдән сыйпап сөюләреннән мәхрүм булды шул Фиделия. Бу хәл өчен үпкәләрлек кеше дә юк бит, ичмасам. Өй түбәсенә шайтан кунган чагы булгандыр, дип юатырга теләде ул кайчак үзен. Еллар сизелмичә үтә торды. Фиделия үсеп җитеп бик шибәр кыз булды. Авылда аңа сокланмаган кеше юк иде диярлек. Күз генә тимәсә ярар иде шушы балага, диде бер вакыт авыл советы башлыгы Ләбиб абый. Күңеленә нидер кергән, күрәсең. Фиделиягә авылның шибәр егете, акыллы һәм сабыр, өздереп гармунда уйнаган Зәбир күз салгач, бу парга сокланмаган кеше булмагандыр. Менә алар бергәләшеп мәдәният йортына киләләр, менә урам буйлап җитәкләшеп йөриләр, менә әниләренә булышалар. Күптән йөриләр бит инде, нигә өйләнешмиләр икән? Араларына карап сикермәсә ярар иде, дип яңадан хафаларын, уйларын таныш белешләргә җиткерде шул ук Ләбиб абый. Җәйне Фиделия бик яратып бетермәсә дә, алар еш кына чәчәкләр җыеп, Зәбир белән икәүләшеп әтисенең каберенә илтеп сала торган булдылар. Хәтта әллә кайчан үлгән әтисен шул чаклы ихтирам иткәнен күреп, Зәбир Фиделияне тагын да көчлерәк ярата башлады кебек. Күз тияр инде шушыларга, дип Ләбиб абай тагын уфтанырга өлгермәде, Зәбир белән Фиделия туй көнен игълан иттеләр. Туйлары җәй көнендә туры килде. Өстәл өсләре генә түгел, тирә-як, урам, бакчалар шыр чәчәк эчендә иде. Загстан кайтканда зират янында туктап, Фиделиянең әтисе каберенә туктап, яшьләр чәчәк салырга да онытмады. Чәчәкләр, чәчәкләр, диде Ләбиб абый кабат. Электән Зәбирнең әтиләре күрше булу сәбәпле Ләбиб абый да туйга чакырылган икән. Гомумән, Ләбиб абыйны авылда яраталар, хөрмәт итәләр икән. Бүгенге яшьләребезгә сокланып туярлык түгел. Зәбир белән Фиделия гомер буе чәчәкләр эчендә генә яшәүләрен телим, дип тамамлады ул үзенең котлау сүзен. Еллар сизелмичә үтә торды. Зәбир белән Фиделия үзләре кебек шибәр, мөлаем йөзле уллары Зәфир туды. Әтисе, әнисе кебек бик акыллы, сабыр һәм кешелекле бала булды. Кайчак Фиделия аның һәрбер бармагын алып, берничә кабат үбеп чыга торган иде. "Әнием, ни эшлисең син?" дип аптыраган Зәфиргә. "Мин шулай итеп яратам сине, улым", дип ягымлы итеп, елмаеп җаваплы иде әнисе. Зәбир турында да әйтеп тә торасы юк. Ул яшәми, оша кебек. Гаиләсе шундый тату, барысы да акыллы булуларыннан аңарда әйтерсең канатлар үсеп чыккан. Иртән таң атканчы ул эшкә китеп, кичләрен бик соң гына кайтса да, өйдә чаклар Зәбиргә оҗмах кебек тоелды. Чак кына эләккән ял вакытларында ул гаиләсе белән бергә булырга тырышты, улы белән бик еш уйнады. Ә инде машина алгач, алар авылга, туганнары янына кайтып йөрделәр. Шулай бер вакыт Фиделиянең әтисе каберлегенә кергәч, Зәбир ерак түгел генә урнашкан картәнисе каберлегенә күз салды. "Ташын яңартырга кирәк булыр", дип башына уй салып куйды ул. Көннәрдән бер көнне Зәбирнең күзе ташландык яткан мәрмәр кисәгенә төште. Төште генә түгел, ул мәрмәр аның күз карашын тартып алды диярлек. "Бу бит картәнинең каберлегенә тап-таман булачак",
дип ул ташны өенә алып кайтты. Ял көнендә салонга алып барып, картәнегә плита ясатырмын дип аңлатты ул бу хәлне Фиделиясенә һәм мәрмәрне балконга чыгарып куйды. Зәфир инде зур булып үсте, уйнарга яратты. Әнисе һаман әле аның бармакларын үз кулларына алып, һәрберсен үбеп утыра торган иде. Әнием, син шундый матур итеп үбәсең, үзең дә бигрәк матурсың. Мин яратам сине, әнием, дип Зәфир кочак башын әнисенең алдына салып, шулай йоклап китә торган булды. Менә сентябрь айда җитте. Башка балалар кебек Зәфир дә дәваханәдә булып комиссия үтте. Бассейнга йөрер өчен рөхсәт алды. Су керергә яратмаса да Зәфир сыйныфташларыннан калышмаска тырышты. Күңеле карышса да бассейнга йөрергә булды. Иртән мәктәпкә китеп бераз вакыт үтүгә Зәфир яңадан өйгә кайтып керде. Ни булды, улыкаем? Дип багырып катты Фиделия. Справканы онытканмын. Ансыз бассейнга кертмиләр. Су керәсем килми, ләкин иптәшләр алдында кыен. Йөзәргә өйрәнермен, дип Зәфир справканы кесәсенә салып яңадан чыгып йөгерде. Ул чыгып киткәч, Фиделия озак кына тәрәзәгә карап торды. Күп тә үтмәде, тышта көчле яңгыр ява башлады. Кара әле, кара, яңгыр яумый, ә йылый төсле. Йылый гына түгел, үкси кебек, дип үз-үзе белән сөйләшеп алды ул. Шунда аның йөрәк турында нидер чәнчеп куйды. Төшке ашка ярты гына сәгатькә Зәбир кайтачак. Зәфирем дә мәктәптән ашыгып кайтыр әле, дип ул аш-су бүлмәсенә ашыкты. Эх, күз симәсә ярар иде, дигән Ләбиб абый сүзләре никтер бүген Фиделиянең колак эчендә яңгырап тик торды. Күп тә үтмәде, яңгыр кыюын кинәт туктатып куйды. Ләкин көн шундый ук караңгы, ямьсез, болытлы булып калды. Әмма шукынган көзге көн кабат кытырына башлады, яшен яшеләп куйды һәм кайдадыр бигрәк каты итеп күк күкрәде. Йөрәкләргә үтә бу күк күкрәве, дип сөйләнеп алды кабат Фиделия. Нәрсәнедер яшен сукты бугай, дип уйларга да өлгермәде. Телефон шалтырады. Улыгыз суга батты. Әле реанимацияда, дигән хәбәрне ишеткән Фиделия телсез калды. Шулай бераз нишләргә белми утыргач, ул киенә башлады һәм кабат йөрәк турында нидер чәнчергә тотынды. Менә яшен дә яшенләмәй бүген. Яңгыр да яумый диярлек. Хәтта күк тә күкрәмәй. Тик көн генә һаман кап-караңгы. Әйтерсең, төнмени? Юк, нинди төн булсын? Көн бит бүген кайгы шәлен ябынган. Күзләрен мәңгелеккә йомган чибәр, акыллы малай Зәфир бүген өй түрендә, табутта ята. Аның бармакларын кулына әле берсен, әле икенчесен ала да Фиделия шуларның һәрберсен үбеп утыра. Улым, Зәфирем, уян инде, уян, күп йокладың ич, тур, мәктәпкә барырга кирәк. Брук, бассейнга справкаңны онытма. Инде хәтсез гомер кичергән, әти-әнисен, туганнарын, хәтта газиз баласын югалткан Ләбиб абый бүген үзенең күз яшьләрен тыймый диярлек. Күз тиде балага, дип үксеп үз алдына сөйләнә бирде. Ә Фиделия дисме тарта диярсең, Зәфиренең бармакларын ала да үбә. Улым, Зәфирем, шаярма инде, тур, улым, дип кабатлый. Зәфирне картәтисе яныннан ерак түгел генә җирләделәр. Аны озатырга ким дигәндә
ярты авыл чыккандыр. Карагыз әле, карагыз, күн йылый бүген, күн йылый деүчеләр булды. Йыламаслыкмы ней, дип күрсенде бер апа. Күз диде, күз диде, диде бер кат күзендәге яшьләрен сөртә-сөртә. Укытучылары карамаган бит, балалар күп булган, игътибарын югалткан дигәннәр дә булды. Мәктәп директорын, бассейн хуҗасын утыртырга кирәк иде дә бит, диде кемдер, бик ачынып. Аларны утыртып кына баланы кире кайтарып булмый шул, дип үксеп алды Зәфирне соңгы юлга озатырга килгән бер карчык. Тышта яңгыр ява. Фидалия тәрәзәгә карап тышны күзәтеп утыра. Кайчан гына яңгыр ява башламасын, аның йөрәк турында нидер шәнши. Үткән хәлләрдән соң аның үзенең сәламәтлеге бик начарланып китте. Зәбир нинди генә дәваханәләргә алып бармады. Бер көнне Фидалия бөтенләй сулышын акрын ала башлады. Зәбир, мин улым янына барасым килә, диюгә, ул бөтенләй аңын югалта башлады. Зәбир шул арада ашыгыч ярдәм чакырды һәм: Фидалия, китмә, бер үк китмә, мине ялгыз итмә, йөрәгем ярылачак бит, дип аның бармакларын алып, һәрберсен үбәргә тотынды. Ярый әле медицина бүген бөтенләй үк булдыксыз түгел. Фидалия бераз терелгәч, Зәбир аны өенә алып кайтты. Алар икесе дә шул чаклы кешелекле, акыллы һәм тауфиклы. Фидалияның ширин бер кемгә дә белгертмәскә, туганнарын борчымаска тырышалар. Бер көн алар яшәгән фатирның балконы яныннан үтеп барган Ләбип абый кинәт туктап калды. Кара әле, кара, гармун уйный. Әйе, бу бит Зәбир уйный. Ләкин гармун һич уйнамый, йылый төсле. Күзләр диде, күзләр диде шул, дип ул күз яшьләрен тыя алмый, аларның ишегенә табан юл тотты.